بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bütün galemlerini yoktan bar itip terbiye kılışı Allah-u Teala'ga hamid senelerimiz, barışa maktalarımız bolsa idim. Bütün peygamberlerinin imamı bulgan bizge bu dünyada hem ahirette baxetli bulurga üretken süyüklü peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemge, onun hürmetli gailesine, barlık sahabelerine selamlarımız hem salavatlarımız bolsa idim. Kıyaş çıkkan en hayırlı gün bulgan Cuma günü Allah Teala en yaratkan orun meşitke şu Cuma günü olulab hem Kur'an'daki Allah Teala'nın emrine buysunub kelgen kardeşlerime selamlayman. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah subhanahu ve Teala şu Cuma hem başka günlerimizge bereket versin. Dualarımızı, namazlarımızı, kalgan barcha izgi hayırlı amellerini kabul etip Allah subhanahu wa ta'ala barchamizga da o'zining cheksiz rahmatlarini erishirga nasib eylesin. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de doğup peygamber bulgandan soň, Mekke'de yaşap, doğup yaşap peygamber bulgandan soň başta kişilerini Mekke'de 13 yıl boyuna dinge şakıra hem onları Allah Teala'nın emri bilen Mekke'ni kaldırıp Medine şehrine koşa hem Medine şehrine bargan vakitte Medine'ge bir neçe şakırım kala Quba degen avulda tuqti, ana onda karşı olalar hem şunda onun kılgan en birinci amelleri bulup ol meşitke nigiz salı bola. Ol bugün günde de İslam tarihinde yani bu Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'nin tarihinde tüzülgen en birinci meşit ol Quba meşiti. Şuna göre bugün günde de onda barıp namaz oku ol savaplı hem Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onda şu Quba meşitine atna sayın barıp namazlar okugan. Anları Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Medine şehrine kelip jete hem onda da en birinci bulup onun tüzülgen yurttu tüzülgen esası ol meşit bola, Allah yurtu bola, ol özü kişide yaşay, onun özüne, ailesine yurt bulmuyor, lakin ol en birinci bulup şu şehirde, kelgen şehirde indi meşit Allah'ın yurtun tüzerge tutuna hem tüzi, çünkü Müslüman için Müslüman bolgan jerde en görkem, en kadirli, en kerekli bina ol meşit binası. Elbette indi ol meşit kişiler jıylarday, kişiler kelip namaz okurday, onun manarası bolsa da bulmasa da, lakin meşit dip atalgan yürütülgen bir bina gerek, çünkü Peygamber vaktında anda da manara bulmagan, ol bir gadi bina şekilli dıştan görüngen, lakin ol bütün kişinin көңелендә ol meşit Allah yurtu dip sanalgan. Şuna göre meşit ol Müslümanның turmuşunda en zor orun alırga tiyiş, olana ahmet berge tiyiş. Hem Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem bir haysında aytı, Allah için en süyüklü jirler, orunlar o meşitlerdi. Yani jir şarındağı, jir üstündeki en hayırlı, en yaxşı bina, Allah'ta yaratkan süygen binalar, o şu Allah yurtları, meşit binaları bulup tura. Şuna göre ondan da hayırlı, yaxşırak bina hem yurt yok. Hem bizge, Müslümanlarga şu yurt bilen, Allah yurtu bilen, meşit bilen tığız beylenişte bulara koşula Müslümanның turmuşu, onun
күңеле йөрәге һәр вакытта мәчеткә бәйле булырга тиеш. Һәм икенче хәдистә Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, кыямәт көнендә Аллаһ Таала 7 төркем кешене күләгә астына урнаштырыр. Һәм ул көнне ди бүтән күләгә булмас. Аллаһ Таала белгән күләгә генә. Һәм шушы 7 төркем кешеләр арасында шуларның берсе ул булачак кеше, ягъни калбы, йөрәге мәчет белән бәйле булган кеше. Калбуху муалакун бил масаҗиди, аның калбы, йөрәге һәр вакытта мәчеттә. Ул башка җирдә булса да, ләкин күңеле белән ул шунда, күңеле белән ул мәчеттә, ул намазга йөриме, ул дәрескә йөриме, ул башка вакытта киләме, ләкин һәр вакытта аның беренче күңелендәге беренче әйбер ул Аллаһ йорты. Ул шуннан бәйле, ул анда кайтырга ашкына, анда килергә ашкына. Һәм шуңа күрә Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллямның тормышы мәчет белән бәйле булган шикелле, һәм сахабалар да шулай ашыкканнар. Шуңа безнең дә тормышыбыз мәчет белән бәйләргә була тиеш, мөмкин кадәр күбрәк, ешрак. Һәм хәтта Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям бер сәфәргә чыкса һәм сәфәрдән әйләнеп кайтса Мәдинә шәһәренә, ул иң беренче булып һәр вакытта барган мәчеткә. Өйгә кайтканда хатыннарына кайтмаган, аиләсенә кайтмаган, ул кергән мәчеткә, шунда укыган 2 рәкъәт намаз, аннары киткән үз өенә. Шуңа күрә шундый бер сөннәт бар. Бәлки бүгенге көндә ул бик үтәлмидер дә, ләкин шундый сөннәт гамәл бар. Сәфәрдән кайткачтын мәчет аркылы. Башта Аллаһ йорты, башта Аллаһ Тәгаләгә ризалык өчен 2 рәкъәт намаз, аннары гына инде калган бөтен дөнья эшләре, гаиләң, эшең, анда әтәниңме, иң беренче булып шушы Аллаһ йорты булырга тиеш. Шуңа күрә кыямәт көнендә шул 7 төркем кеше арасында керер өчен, кыямәт көнендә шул кояш баш өстендә булган вакытта күләгә астында булыр өчен кешенең күңеле, йөрәге Аллаһның йорты белән, ягъни Аллаһ Тәгалә белән бәйле булырга тиеш. Аллаһ йорты димәк, бу Аллаһ Тәгалә белән бәйле, кеше Аллаһ Тәгаләне ярата, Аллаһ Тәгаләнең кушканын үти, Аллаһ Тәгаләгә буйсына, һәм инде аның йорты ул билгеләгән урында аны зурларга, ул ашага, ашкына, шулай итеп аның йөрәге һәр вакытта Аллаһ йорты белән бәйле булып тора. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям мәчет төзергә дә кушкан һәм әйткән, шул йортлар арасында сез авылда, шәһәрләрегездә мәчетләр төзегез дигән. Һәм аның зур мәчетме, ул кичкенә мәчетме, аңа карап тормаган, мәчетләр төзегез һәм аларның эшләрен пакча тотыгыз, паклагыз дип буйырган, әмер иткән. Һәм хәтта мәчет төзүчегә, мәчет төзегән кешегә, катнашкан кешегә саваплар вәгъдә биргән һәм әйткән, әгәр бер кеше мәчет төзүсә, зур буламы ул, кичкенә буламы ул, Аллаһ Тәгалә аңа җәннәттә шуның өчен бер йорт яки бер сарай төзеп бирер дип. Ягъни бу йортты төзүсәң, бу дөньяда төзүсәң Аллаһ йортын, ата сиңа җәннәттә төзеп бирә. Аннан да хәерлерәк, яхшырак бер йортны туры урынын. Шуңа күрә аның савабы да бик зур. Ләкин инде теге төзү, әлхәмдүлилләһ, төзибез, ләкин мәчетнең төзегәннән соң аны шул кеш калдырып, теге бикләп куеп, анда йөрмичә, аның намазлар укымыйча, анда дәресләр бирмичә, ул вакытта инде ул мәчет ташландык шикелле, ябык булса, анда ишегендә йозак эленеп торса, яки мәсәлән мәчет ачык дип язылып торса да, кисәң бикле булса инде, ул вакытта ул Аллаһ йортының дәрәҗәсе төшә, аның күркәмлеге дә төшә. Шуңа күрә мәчетнең аның байлыгы ул анда булган кешеләр, анда йөргән кешеләр, 5 вакыт намазга килеп, дәрескә килеп, Аллаһ Тәгаләне искә алучылар, шуның белән мәчетне без торгызырга тиешбез. Шуңа күрә Аллаһ Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям мәчет төзергә кушса, Аллаһ Тәгалә Коръәндә мәчетләрне, мәчеттә барып, йөреп, шуларны яшәтергә куша. Чөнки мәчет ул гөрләп торырга, ул ачык булырга тиеш. Анда кешеләр һәр вакытта кереп, намазын да, Коръәнен да, намазын укырдай, Коръән укырдай, һәм инде гыйлем алырда мөмкинчелек булырга тиеш. Шуңа күрә мәчетнең аның матурлыгы, теге тышкы яктанмы яки ички яктан теге диварларның, анда монарларның матурлыгы озынлыгы түгел, анда булган кешеләрнең
кешеләр булу белән шул мәчетнең күркәмлеге күренә. Чөнки мәчет зур булса, матур булса, анда беркем булмаса, ул вакытта ул коры стена гына, коры дивар гына, мәчет бәләкәй булып, бәлки ул матур түгелдер бәлки, ләкин анда гөрләп торса, кеше йөрсә, ул вакытта ул Аллаһ каршында шушы мәчеттә бик күркәм була. Шуңа күрә инде чөнки инде сер түгел, Татарстанда мәчетләр күп булса да, ләкин аларның күбесендә ул ачылмый, хәтта өйлегә дә ачылмый. Әлбәттә өйлегә ачылса яхшы дип әйтер идең, ләкин өйлегә дә кайсы мәчетләр ачылмый, анда йөрүче дә юк, имамы да юк, янып йөрүче кешеләр дә юк. Шуңа күрә монда инде ул бит имам бар юк дигәндә, димәк ул мәхәлләдә, ул җирлектә йөрәге янган, мәчетлән бәйле булган кешеләр юк. Андый кеше булса, иншалла, анда кеше йөри башлый, кеше барып күренә башлый. Шуңа күрә мәчет ул инде 5 вакыт намаз торгызыр өчен билгеләнгән. Һәм Пәйгамбер Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям шуңа да җәмәгатьне кешеләрне җыер өчен иң беренче булып мәчетне төзегән. Кешеләр шунда килеп җыелсыннар, йөрсеннәр дип, бергә булсыннар дип, бер җәмәгать булсыннар дип. Шуңа күрә шул аны максаты булып тора. Ләкин шулай ук мен фарыз намаздан тыш безнең барда сөннәт намазлары бар, нәфил намазлары бар. Һәм инде ал намазларны мәчеттә укымау, аларны кайда укуга килгәндә, чөнки әлбәттә инде мәчеттә бөтен төр намазларны укып була. Ләкин шул вакытта Пәйгамбер Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән, кешенең монда инде иратның беренче иратта иратның иң хәерле намазы ул өйдәге намаз дигән. Иң хәерле намазы өйдәге намаз, фараздан тыш. Өйдә нәфил сөннәтләрне ул өйдә укыса аңа хәерлерәк, саваплырак була. Ләкин фарыз намазларын, 5 вакыт фарызның аның урыны мәчеттә җәмәгать белән, чөнки ул саваплырак да, ул намазга 27 мәртәбә артык савап бирелә өйдә укыган караганда. Шуңа күрә сөннәт нәфилләрне кеше өйдә яки башка җирдә, ягъни кеше күрмәгәнрәк җирдә, кеше күзләре булмаган җирдә, риядан ярарак булган җирдә укыса, ул хәерлерәк, саваплырак. Ул хәтта шул ук мәгънәне, шул ук әйберне, шул хадистән чыккан әйберне безнең Ханафи мәзһәбе китапларында да әйтелә. Шуларның берсе ул Тухфатул Мулук дигән китапта әйтелгән, сөннәт һәм нәфилләрне өйдә уку хәерлерәк дигән. Хәтта Ханафи мәзһәбендә дә мәчеттә укырга тиеш дигән сүз юк. Бар сөннәт нәфилләрне өйдә кеше күрмәгән җирдә уку хәерлерәк, саваплырак дигән. Әлбәттә инде бу алар мәчеттә укырга ярамый дигән сүз түгел. Мәчеттә укырга ярый һәм кашагында кайсы бер мөселманнар зарлана, фарыз беткәч мәчеттә кеше калмый дип, яшьләр кашып үтә дип зарланалар, алар намаз укымый дип инде. Монда инде бәйләнеп булмый. Әгәр дә чынлап та кеше мәсәлән яки ашыкса бит инде, кеше мәсәлән эшкә барырга ашыкса, бер эше булса аның, яки бит инде кеше өенә кайтып китсә, өе якын булып, ул өйгә кайтып яки эшкә барып, шунда сөннәтне нәфилне укыйм дип китсә, ул кешегә бәйләнеп булмый. Бәйләнеп булмый, чөнки ул киткән шул яки ашыга, аны вакыты юк, яки инде ул башка җирдә. Аны укый, ләкин мәсәлән инде бөтен сөннәтне укымыйча, анда тавышланып йөрүдән асыннан мәгънә юк. Ансыйның туры килми. Шуңа күрә фарыз укыганнан соң без фаразны укыдык, без мәҗбүри берне үтәдек, Аллаһ каршында тиешле әмәл үтәдек, калганы бит инде аның сөннәт нәфил өстәмә әйбер, анда инде кешегә мәҗбүрләп утыртып, мәҗбүрләп мәчеттә укытырып аны булмый. Булмый. Шуңа күрә анда яшьләр шипитәләр дип, беркем калмый дип зарланырдай урын юк. Хәтта Ханафи мәзһәбе буенча да сөннәтне нәфилне өйгә барып укысаң, якын булса бит инде өең инде яки эшең инде, ул вакытта кеше тагы савап күбрәк җыя. Без инде кешеләрне монда утырыгыз, чыкмагыз, йөрмәгез дигәндәй, бөтен монда калып бергә укый дип әйтеп, без кешеләрне саваптан, әҗердән мәхрүм итәбез хәтта. Шуңа күрә нәфилләрне өйдә уку хәерлерәк, ләкин мәчеттә уку тыелмаган. Тыелмаган, беркемдә мәчеттә укымагыз дип аларны әйтә алмый. Шулай ук инде намазга килгәндә һәм мәчетне зурлауга килгәндә безнең бар мәчет намазы, тәхиятул мәчет намазы һәм ул инде намаз бер караганда ул сөннәт, ул инде галимнәрнең күпчелек фикере буенча ул сөннәт гамәл, ул фарыз гамәл түгел, ләкин
ул бит инде гамәл әзрәк безнең тавыш куптара, бәхәсләр чыга, чөнки галимнәр арасында төрле фикер булгачтан безнең арабызга да ул керә. Безнең кешеләр дә төрле фикерне ишетеп, төрлечә уйлап, төрлечә гамәл кылып, әзрәк үзара тавыш чыга. Инде ләкин бер әйбер бар, ул инде галимнәр әлбәттә, ягъни галимнәр арасында төрле фикер булу, аларның арасында каршылык булу, ул инде гадәти әйбер, чөнки һәм галимнәр бит алар һәр вакытта һәр хөкемнәрен, һәр гамәлләрен нигезләгәннәр Коръән һәм Сөннәткә һәм башка шәргый нигезләргә. Алар берсе дә Коръән Сөннәтне бузып, үзләре теләп, үзләренчә хөкем чыгармаганнар. Шуңа күрә инде галимнәрнең гыйлем дәрәҗәләре төрле булганга күрә, аларның аңлау дәрәҗәләре төрле булганга күрә, аларның бердән фикергә, бер төрле уйлауга, бер төрле белүгә килүе бик авыр. Шуңа күрә инде ислам дөньясында шундый каршылыклы, берсенә каршы килгән фикерләр булуы гади әйбер, ләкин бит инде галимнәр аларны тикшерә, без теге гади халык аларны тикшерә алмыйбыз. Бездә андый теге нигезләр дә юк, бездә андый гыйлем дә юк. Һәм Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям шушы намаз турында Абу Катада тапшырган хадистә әйтә: әгәр сезнең берәрегез мәчеткә килеп керсә, ул утырганчы 2 рәкать намаз укысын дигән. Берәрегез мәчеткә керсә, утырганчы кергәшендә иң беренче булып шушы 2 рәкать намазны укысын дип әйтә Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям. Хәтта укысын, теге буйрык шикелле. Шуңа күрә беренчедән без мәчеткә килгәчтән безнең иң беренче максат ул Аллаһны зурлау, мәчетне зурлау. Шуңа күрә иң беренче гамәл ул намаз булырга тиеш. Аннары гына анда булган кешеләргә сәлам бирү, алар зурлау. Шуңа күрә бездә киресе, без киреп бөтен кешеләр исәнләшәбез дә, аннары Аллаһ Тәгаләгә намаз укыйбыз. Аның иң хәерлесе киресенчә. Башта Аллаһ хакы, аннан адәмнәр хаклары. Шуңа күрә башта намаз укыйсың, аннары инде кешеләр белән исәнләшәсең, кешеләргә сәлам бирәсең. Һәм инде мондагы бу хадистә укысын дигән, утырганчы укысын дигән сүз булса да, ләкин галимнәр фикере буенча бу намаз сөннәт, ул фарыз түгел, мәҗбүри түгел, чөнки безнең фаразлар 5 генә. Без инде 6нчы фаразны кертә алмыйбыз. Һәм бер сахаба килеп сорагач, Аллаһның илчесе, Аллаһ Тәгалә миңа нинди намазлар кушты? Ни намаз миңа фарыз дигәчтен, миңа 5 фарыз диде. Ул аңа сиңа кушылган 5 фарыз бар диде, ә калганы нәфил диде. Аннан тыш син үзең теләп укыган нәфил. Шуңа күрә мәчет намазы шуннан чыгып фарыз була алмый. Ул сөннәт булып кара. Һәм бу инде күпчелек галимнәр фикере буенча, чөнки 1-2 галим бар, алар әйтәләр инде аны уку фарыз ишәрдә булган, ләкин алар калган галимнәргә каршы килгәннәр. Шуңа күрә ул намаз фарыз булмаса да, ләкин ул бит сөннәт гамәл, мустахаб гамәл, нәфил гамәл, без аны үтәргә тырышырга тиешбез. Һәм хадистә бит әйтелгән, утырганчы укыгыз дигән. Һәм әгәр дә инде кеше мәчеткә кергәчтен утырганчы укыса, монда сорау тумый. Ул бит инде хадискә туры килгән. Әгәр дә кеше мәчеткә кергәннән соң утырса, онытып, яки уйламыйча килеп утырды, аннары искә төште. Мәчет намазы укыдым дип. Бу вакытта аны сәшәргә. Аның утырганнан соң мәчет намазы укып буламы, әле юкмы дигән сорау туа, сорау бар. Һәм ул сорауга әлбәттә галимнәр җавап биргәннәр. Һәм анда да берничә фикер бар. Чөнки кайсы бер галимнәр әйткәннәр, хадистә утырганчы дигәчтен, шуңа кеше килеп утырса, бетте. Ул инде намазны укый алмый дигән фикер бар. Бу фикерне әйтүче ул Шафи'i, имам Шафи'i һәм Шафи'i мазһабында фикер. Абу Ханиф мазһабында әгәр кеше мәчеткә килеп утырса да, ләкин ул укымагачтан ул аны басып укый ала дигән. Хадистә утырганчы дисә дә, ләкин бит инде бу иң беренче гамәл, килеп керүгә шул булсын дип, шуңа күрә мәчеткә керде, онытылып утырды һәм искә төшсә, ул инде шунда басып укый ала дигән. Ләкин әлбәттә бит инде бик озакка сузылса бит инде ярты көн, 1 сәгать, 3 сәгать, 5 сәгать узса, анда инде соңрак була бит. Чөнки монда кергәч тә дигән. Шуңа күрә булай үзе Ханафи мазһабында килеп керсәгез мәчеткә һәм онытылып уйламыйча утырсагыз, искә төшү белән басып шушы 2 рәкать намазны, мәчет намазын укысагыз була. Укып була, иншалла,
Чөнки Аллаһ Тәгаләнең мәчетен зурларга кирәк. Шулай ук бу мәчет турында чыккан, еш чыккан бер мәсьәлә бәхәс, бу мәчет намазын намаз укырга тыелган, мәкруһ булган вакытларда укырга ярыймы дигән мәсьәлә. Чөнки безнең мәсьәлә әлбәттә инде кояш чыкканда, кояш бояганда, завал вакытында андай намазларны укып булмый. Берсендә анда фарызны укып булмый, нәфилләр турында сүз дә бармый. Сүз бара безнең хәйсә килгәнчә, итән намазын укыганнан соң кояш чыкканчы һәм икенне укыганнан соң кояш бояганчы. Шушы ике арада инде итән намаздан соң кояш чыкканчы һәм акшам алдыннан икендедән соң кояш бояганчы, шушы ике арада бу намазны укырга ярыймы юкмы дигән савап инде бара шабын билгеле. Чөнки ул бүтән җирдә, бүтән һәр мәчеттә ул мәсьәлә күтәрелгәндер. Һәр мәчеттә инде ул әзер тавыш алгандыр инде. Шарасына әйт, һәр вакытта бәхәс чыга, синдирис түгел дип. Һәм монда шулай ук инде ике мәсьәлә арасында ике төрле фикер бар. Чөнки монда беренчедән инде без әйткән хадис, Мөхәммәд сәлләмә әйткән, мәчеткә керсәң, утырганчы ике рәкать намаз укыган. Монда әйткән мәчеткә кергәчтен, монда әйтмәгән кайсы вакытта. Шуңа күрә килеп чыга инде син кергән сайын, мәчеткә кергән сайын нинди вакытта кирәгән карамастан ике рәкать намаз укыясың дигән сүз. Икенче хәдистә килә, Мөхәммәд сәлләмә әйтә, итән намаз укыганнан соң кояш чыкканчы намаз укырга ярамый дип әйтә. Һәм икенне укыганнан соң кояш бояганчы намаз укырга ярамый дип. Шуңа күрә монда ярый, монда ярамый. Ике хәдис килеп чыга, бу вакытта бер хәдистә намаз укы дигән, икенче хәдистә намаз укырга ярамый дигән. Шуңа күрә галимнәр арасында шушы ике хәдисне берләштереп, аннан бер нәтиҗә чыгару юллары төрле булды. Һәм кемдер әйтте инде, бу вакытта намаз укырга ярамый, мәчет намаздан тыш килер. Шуңа күрә ярый диючеләр инде әйтәләр, тегендә әйтергән укырга ярамый, монсы укырга ярый. Шуңа күрә без икесен берләштергәчтен башка намазлар юк, монсы бар дигәндәй әйтәләр инде. Бу шулай ук Шафи мәсьәбендә фикер. Абу Ханифа мәсьәбе буенча бу вакытта намаз укырга ярамый дип әйтелгән. Чөнки утырганчы намаз укы дигәндә бу буйрык, ягъни сөннәт. Өнди укырга, монда тыя. Диндә өндәү белән тыю, әмер итү белән тыелган әйбер бергә кушылса, күп вакытта тыелган әйбер өстенлек ала. Тыелган әйбер бүтән тыелган бит инде. Шуңа күрә бу ярый дигән, мәсәлән ярамый дигән. Шуңа күрә ярамый дигән һәр вакытта көчлерәк, өстенлек була. Шуңа күрә Хәниф мәсәбе галимнәр әйткәннәр, бу вакытта, демәк, бу вакытта намаз укырга ярамый дигәннәр. Чөнки Мөхәммәд сәлләм утырганчы укы дигән, яки бу вакытта укыма дигән. Шуңа күрә укыма дигәнне, ярамый дигәнне бу өстенлек, көчлерәк, ныграк булгачтан, шуңа күрә бу вакытта басмасаң хәйрәк дип әйтә. Һәм бу инде хәтта, мәсәлән, бүген көндә кайсы бер Сауд Арабистандагы зур галимнар арасында бу вакыттагы тыю көчлерәк дип укырга ярамый дип инде. Шуңа күрә бу мәсьәләдә ике фикер бар һәм һәр як үз ягын ныгыта, көчле. Шул фикерне өстен күрә һәм ике фикер дә алар гыйльми яктан бер-берсеннән өстенрәк түгел. Алар инде әле кайсы өстенрәк икәнен Аллаһ Тәгалә үзе белә. Шуңа күрә теге фикер дөрес, мәсьәлә дөрес түгел дип әйтер өчен кешедә бик тирән, бик зур гыйлем булырга тиеш. Алай бер булмыйча кешегә син дөрес эшләмисең, эшлисең дип әйтеп булмый. Шуңа күрә мәсәлән Хәнәфи мәсьәлә буенча укырга ярамый дип әйтәбез. Шуңа күрә инде башкаларда яраса да, башка яраса да Хәнәфи мәсьәләбендә шушы намазны укырга ярамый дигән. Һәм шул мәсьәлә инде ул кайта ул имам хутба сөйләгән вакытта мәчет намазын укырга ярамый юкмы дигән. Шунда бит безнең күреп торабыз инде. Монда да ислам дөньясында ике төрле фикер бар. Берсе әйтәләр, имам хутба сөйләгәндә башка намазын укырга ярамаса да, ләкин мәчет намазын укырга ярый дип. Чөнки анда Мөхәммәд бер сахабага утыргачын син баста укы дип кушкаш әйтәләр инде. Бу шулай ук инде имам Шафиғи мәсьәбендә һәм башка мәсьәләләрдә әйтелгән. Абу Ханиф мәсьәбендә хутба сөйләгән вакытта берни намаз укырга ярамый диләр. Чөнки алар теге хәдисне кабул итә әлбәттә, хәдисне кире какмыйлар. Ләкин хәдискә башка аңлатма бирәләр, чөнки ул бер мәртәбә булган, шуңа кагыладыр, башка вакыт кагылмыйдыр дип, яки инде хутбаны тыңлау, ул бит инде ваҗиб диләр, мәҗбүри, чөнки килгән хутбаны тыңларга тиеш. Намаз уку сөннәт, шуңа күрә ваҗиб белән сөннәт
каршы килгәндә без сөннәтне калдырып, ваҗибны үтәргә тиешбез дип әйтәләр инде, әйтелә һәм шулай ук инде җомга вакыт имам җомга сөйләгән вакытта кеше ди үз күршесенә сөйләшмә, тик торып әйтсә ди, аның җомгасы юкка чыга дип, савабы юкка чыга әйтәләр. Бу бит инде хәтта кешегә яхшылыкка өндәү тигелгәчтен. Кешегә яхшылыкка өндәү шайтан тыю бит инде ул фарыз, ваҗиб гамәл. Шуңа күрә аса ярамагачтын сөннәт гамәлдә ярага тиеш түгел дип әйтәләр. Шуңа күрә һәр якның үз дәлиле. Ханафи мәсәбендә һәм инде ул бик күп табигиннарның фикере буенча хутба вакытында бернинди намаз булырга тиеш түгел дип, кеше инде хутба тыңларга тиеш дип әйтәләр. Бу инде шушы намаздан булган кайсы бер хөкемнәр һәм инде намаздан тыш безнең башка бик күп әйберләр бар мәчеткә бәйле. Мәчетнең бар үзләренең әдәпләре бар, анда тыелган гамәлләр бар һәм мисал өчен искә төшереп әйтәбез. Безнең бит мәчеткә кергәндә һәм чыкканда укылган дугалар бар. Кеше мәчеткә кергәндә уң аякны атлап кирип, аның үзен дугасын укып кирергә тиеш. Аңа сөннәт бит инде. Һәм мәчеткә чыкканда сул аяк белән атлап чыгып, шулай ук инде чыкканда укылган дугасы бар. Шуңа күрә бу да әдәп сөннәт һәм без буларны да кылырга тырышырга тиешбез. Unutmasa тиешбез инде. Шуңа күрә күп мәчетләрдә язып куялар инде. Күп мәчетләрдә язып куялар анда шул дугаларны чыкканда кергәндә кеше шуны күреп укысыннар дип. Шуңа күрә безнең башыбызда мәчеткә кергәндә дуга зикр бар. Шуны укыйм ятлыйм дип әле. Чыкканда бар үзенең сүзләре бар. Кергәндә чыкканда кайсы аяк белән чыкканны кергәнне шамалап кылу ул хәерле гамәл булып санала. Шулай ук инде безнең мәчеттә тыелган гамәлләр бар. Кайсы берләре мәсәлән тавыш күтәрү битендә дә кычкыру, бәхәсләшү мәчетләрдә булырга тиеш түгел, чөнки ул гыйбадат кылу урыны, намаз кылу урыны, намаз уку урыны, ул Коръан уку урыны, зикр кылу, гыйлем бирү урыны булгач, анда инде кирәкмәгән төрле тавышлар чыгару, кычкыру, бу кешеләргә комачаулау, намаз укучыларга, Коръан укучыларга комачаулап, анда тавыш куптару ул тыелган. Һәм мәчет ул гыйбадат кылу урыны булгачтан, аны кеше үз фаясына кулларга тиеш түгел. Шуңа күрә мәсәлән кеше җыелган дип, әйбер сату алу, әйбер шунда сатуга куюмы һәм башкасы инде ярамый бит инде. Шуңа күрә мәсәлән хәтта югалган әйберне дә Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям бер кеше мәчеттә торып, җәмәгать фәлән әйбер югалды, кем тапса китерегез дип әйтсә, Мөхәммәд саллаллаһу әйткән, ул кешегә алты сиңа кайтармасын дип дуга кылыгыз дигән. Алты сиңа ул әйберне кайтармасын дип дуга кылыгыз дип кушкан. Кеше мәчетендә бит инде трибуна буларак дигәндәй, игъланнар тотысы буларак кулларга тиеш түгел. Мәчет эшендә гыйбадат урыны. Шуңа күрә үз мәнфәгатьләрдә мәчет эшен кулланырга ярамый. Фақат шул дини мәнфәгать, гомуми мәнфәгатьләрдә аны кулланып була. Һәм инде шулай ук мәчеткә килгәндә кеше бит чиста киемне, аның тәнен авызыннан чиста ис чыга тиеш. Яхшы ис, пычрак киемне икән, начар ис белән килгән ярамый. Шуңа күрә Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям мәчеткә килгәндә ул вакытта инде сарымсак, суган ашлап килмәгез дигән, тыйган Рәгәс алар ашаса, өйдә утырсын дигән, мәчеткә килмәсен дип кушкан, килгә тыйган хәтта. Шуңа күрә инде үтендә кешегә дә зыян сала, һәм фәрештәләргә дә зыян сала. Кешенең авызыннан суган сарымсак башка бер әйбернең исе аңкып торса, шуңа күрә мәчеткә килгәндә бөтен яктан да кием ягымы, оек баш ягымы дигәндәй, авыз ягымы бөтенсе дә чиста булырга тиеш. Исле, пычрак әйбер белән килеп, кешеләргә зыян салып, ирергә тыелган. Ул вакытта суган ашасагыз, исе бетмәсә, хәтта җәмәгать намазына килергә ярамый. Өйдә утырып, өйдә генә калып намазны укыйсың ул вакытта. Шуңа күрә ашаган вакытта мәчеткә йөргән кеше 5 вакыт намазга өйдә ашаган вакытта салат пешергәндә ясаганда инде шамаласын. Мин мәчеткә барасы бар дип, шуңа күрә суган ашап булмый вакытта. Ул ягында карарга кирәк, ягъни кайырга кирәк үзең өчен дә һәм башкалар өчен дә. Шуңа күрә Аллаһ субханаһу ва тааля безне шушы мәчетләр белән күңелебез бәйле булсын дип, безнең шу мәчетнең әдәпләрен белеп, өйрәнеп, шуларны кулланып, шул сөннәт хөкемнәре бөтенсендә өйрәнеп, инде мәчетне зурлап, яъни шунда килеп, намаз укып, гыйлем алып, Коръан укып, зурларга тиешбез. Һәм мәчеткә киткәннән соң да безнең күңелебездә тагы шунда кайтырга, күңелебездән булырга тиеш. Шуңа күрә монда бит инде ул бәйле булу мәчет белән фақат бит инде килеп намаз укуна түгел. Чөнки мәчет ул бина бит инде. Шуңа күрә һәрбер мәчет әһле ул мәчетне куярга тиеш.
Yani meşritteki mesela koşur yetişmeyip nese gerek degende nese vatanlı degende bütüsüne koyarga tiyiş fakat bir oltukça tuğ bitinde. İşine tuğul bu bizning yurtubuz. Bu Allah yurtu. Şuna göre her birimizin yurtubuz. Mesela kelgende sen kur qora indi yerdem kerek nese tötürü kerek nese şuna göre indi yerdem kerek ekenlegen kişi sezirge tiyiş. Kişi bilirge tiyiş. Çünkü bu Allah yurtu. Fakat namaz okudan gittin de bitti. Ya kulağına nikah sayetsın. Men qala kerek tugul dep aytуу dürüst tugul. Çünkü koňul beýle bolsa meşgul bilen ol tugusynça beýle bolar. Bütün ýoklapda. Bütün ýoklapda beýle bolar. Şoňa görä Allah Taala bizge bizning koňulybız meşgul bilen beýle bolup, kıyamet günde şoşa 7 türküm arasında bularga barşabızga da Allah Taala nasip etsin. Barakallahu lana ve lekum fil Qur'anil azim ve nafa'ani ve iyyakum bil ayati ve zikril hakim innehu huves semiul alim. Semiul du'a. Semiul alim. Semiul du'a.